Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Ahiret derslerini devam etemiz. Hem uzgan derste biz sizin bilen kıyamet gününe kirdik. Hem kıyamet günü şeytan onu bizge biyik yirak etip көрсәтергә тырышса да, ул дөньяның тарихында ул инде бик якын дидек, шулай бит. Чөнки инде кешелек дөнья ул үзенең ахыр вакытларына якынайды дидек, шулай бит. Моңа инде аятлар китердек, иннахум яраунаху баида. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар аны бик ерак итеп күрәләр, ва нараху кариба, әмма без аны якын итеп күрәбез диде. Ягъни кыямат ул инде ерак түгел диде. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның хадисендә китердек, әгәр дә кешелек тарихы дигән сүз ул әле дөнья тарихы түгел. Аның икесе икәй. Дөнья ул күпкә алдан яратылды. Шулай бит? Әле бу дөньяда кешеләр юк иде. Монда башка хайваннар да яшәде, җиннәр дә яшәде, фәрештәләр дә булды. Кеше ул әле ахырдан килгән. Ахырданрак килгән мәхлук, әйтик, инновацион мәхлук, һәм ул чыннан да башка төрле булды. Ни өчен? Чөнки аңа кадәр яшәгән мәхлуклар, аларда ихтияр көче юк иде. Ягъни ихтияр, право выбора юк иде. Ихтияр көче дигән сила воля түгел, сайлау мөмкинлеге юк иде. Мәсәлән, хайваннар, аларда инде Аллаһ Тәгалә аларга сеңдергән. Алар сайламыйлар. Шулай бит? Үсемлекләр, Аллаһ Тәгалә аларга гыйбадәтне үз дәрәҗәләрендә ниндидер рәвештә язган. Инде Аллаһ Тәгаләгә алар гыйбадәт кылалар. Кояш үзенең эшен эшли. Ай, йолдызлар бөтенесе үз эшен эшли. Ләкин фәрештәләр, Аллаһ Тәгаләнең әмере килде, фәрештәләр алар сайлый алмыйлар. Шуңа күрә фәрештәгә кушылды, ул аны эшли. Ул аны урысча әйткәндә эшләмәскә не может. Кеше, Аллаһ Тәгалә кешегә бирде мөмкинлек сайларга. Намаз укыйсың, укымыйсың. Әмма акыл бирде, иман бирде, фитри иман бирде, пәйгамбәрләр җибәрде һәм ни өчен кешенең, ягъни аның бер сәбәбе берничә, әмма бер сәбәбе ни өчен кешенең кылган гыйбадәте хәтта фәрештәләрнекеннән дә өстен булырга мөмкин. Әлбәттә, без фәрештәләр кебек ихласлы, тырышып эшли алмыйбыз. Алар тырышырак, ләкин ни өчен безнең кылган гыйбадәтләребез хәтта аларныкын артырга мөмкин, чөнки без бит сайлап алабыз. Шулай бит? Безнең право выборы бар. Һәм синең сайларга мөмкинлегең була торып, синең иманны сайлавың, синең гыйбадәтне, Аллаһыга гыйбадәт кылуны сайлавың, синең нишләтә дәрәҗәсен арттыра. Синең шушы гыйбадәтеңнең дәрәҗәсен арттыра. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә шундый кешеләргә дәрәҗә бирде инде. Сайлый булып, сайларга мөмкинлек булып та гыйбадәтне сайлаган өчен. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр дә кешелекнең бөтен тормышын бер көн дип алсак диде, бу өммәт алдан килгән, алдагы өммәтләр белән чагыштырганда нәрсә диде? Нинди намазлар белән? Икенде белән акшам арасы диде. Димәк, нәрсә? Кешелек тарихының кыяшы икендедән китте инде, акшамга таба. Моны кайчан әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям? 1400 ел элек әйтте. Шулай бит инде. Шуңа күрә инде акшамга якыная. Кыямат көне. Кыямат көне кайчан була? Ничәнче елны була? Кайсы гасырда була? Әлбәттә, тарихта без беләбез, бик күп мисаллар бар, ничек кешеләр төрле күрәзәчеләр аша, төрле инде ялганчылар, алдакчылар аша алар инде дөньяның бетүен билгеләделәр. Шулай бит инде. Хәтта соңгы 20 елны гына алсак та, инде ничә мәртәбә дөньяны
Бетерделәр. Шулай бит, әле аның бөтенесе чыкмады да әле. Чөнки, мәсәлән, булды шундый дин вәкилләре, менә шушы вакытта бетә, тизрәк бөтен мал-мөлкәтегезне безнең ниләргә, гыйбадәтханәләргә алып килегез. Дип акчаларын, малларын җыйдылар. Әле күптән түгел, ничәнче елны бетте әле тагын бер дөнья. Әлбәттә, күбебез аның, тоз җыйдык, шәмнәр җыйдык, сабыннар җыйдык, тагын нәрсәләр җыйдык. Янәсе дөнья бетсә, базда яшәр дип тегесе. Шуңа күрә ул нәрсәләр алар гел булачак. Алар гел булачак, һәм ул бер фитнә булып тора. Чөнки бөтен кеше шуны сөйләгәч, иманы бик әле зәгыйф булган, Аллаһы Тәгаләгә инануы, дине зәгыйф булган кешеләр ул вәсвәсәгә бирелә башлыйлар. Шулай бит? Бирелә башлыйлар, чөнки гел-гел кабатлап торып. Ләкин безнең инде акыйдыбыз мөселманның калбенә ныклап урнашкан инануы һәм ул бу инануда шикләнергә тиеш түгел, чөнки әгәр дә ул шикләнә икән, ул иман булмый, ул акыйда булмый. Без беләбез, кыямәтнең вакыты, кыямәт була. Кыямәтнең вакыты билгеле, минутына, секундына кадәр, ләкин ул вакытны Аллаһтан башка бер кемдә, бер мәхлук та белми. Хәтта кеше генә түгел, бер җин, бер шайтан, бер фәрештә аны белми һәм белә дә алмый. Аллаһ Тәгалә моны үз хузурында яшерен гыйлем итеп калдырды. Шуңа күрә Нострадамус та белмәде, анда кем әле тагын теге бер шайтан абыстай Вангамы, ансы да белмәде һәм белә дә алмыйлар. Аны йолдызларга карап та әйтеп булмый, планета йөрешләренә карап та әйтеп булмый, дөньяның кайчан бетә. Һәм әгәр дә кемгәдер инде, мәсәлән, ул фәлән кеше булган бит, ул төгән кеше булган бит дип әйтә икән, моңа инде каршы дәлил китерә алабыз. Ул хадис Җибрил дип атала, ул Җәбраил хадисен китерә алабыз. Җәбраил хадисе дип атала, ул узун хадис, ләкин машалла бик хикмәтле, үз иченә бик күп гыйлемнәр алган, гыйбрәтләр алган хадис ул. Ни өчен Җәбраил хадисе дип килә? Чөнки бер вакыт сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабалары белән шулай җыелып утырганда, алар янына бер ир килә. Бер ир кеше килә, һәм ул хадисне безгә Гомар ибн Хаттаб тапшыра, риваят кыла. Һәм Гомар ибн Хаттаб әйтә, аның ди, ул ир кешенең ди, аның ди чәчләре ди, аның сакаллары шундый кара иде ди. Кап-кара чәчле, кап-кара сакаллы ди. Өстендә ди шундый аппак кием кигән ул ди. Һәм нәрсә ди, Гомар ихтибар бирә аның киеменең чисталыгына. Нәрсә ди? Аның киемендә сәфәр әсәре юк иде. Сәфәр әсәре юк. Ягъни кеше битендә аппак кием белән юлга чыкса, хәтта 21-нче гасырда дагы ул бераз гына булса да каралыр иде. Монда уйлап карагыз, шул, тузан һәм бер кеше килә. Бер кем дә белми аны ди. Менә ике әйбер кызык. Бер кем дә аны белми ди. Чөнки бу якын тирәдә яшәсә, арабызда кемдер аны танып алыр. Шулай бит, бу бит Масгуд, бу бит Абдулла, бу бит Мөхәммәд дип. Бер кем дә аны белмәде ди, ләкин аппак күлмәгендә сәфәр әсәре дә юк иде. Сәйр, шулаймы? Сәйр бит инде мәзәк ничек инде шулай булала, каяндыр төшкәнме, иткәнме? Һәм ул килеп утырды ди, сөйкле пәйгамбәребезнең каршына ди, хәтта аның тезләре, аяклары пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның тезләренә терәде ди. Ягъни шулай кырына якын утырды ди. Якын утырды ди, һәм нәрсә эшли? Ул ир кеше сораулар бирә башлый. Кемгә сорау бирә? Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд җавап бирә. Ул нәрсә ди? Дөрес әйттең ди. Шигене бөтен кеше аптырый, үзе сорау бирә, үзе дөрес әйттең дип әйтә. Һәм анда инде бер сорау безгә кирәк. Сорау инде ул нәрсә дип сорады? Кыямәт кашан була диде. Сәгать кашан була диде. Ягъни сәгать кашан суга инде. Кыямәт кашан була диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шундый хикмәт белән җавап бирде. Белмим димәде. Нәрсә диде? Сораулучы, сораучыдан күбрәк белми диде. Сораулучы кем ул? Пәйгамбәрбез Мөхәммәд. Сораучыдан ул ир кеше артыгын белми диде. Менә бу җавап күрсәтә нәрсәне?
Пәйгамбәр дә белмәде кыямәтнең кашан киләсен. Һәм аның каршында утырган теге ир кыяфәтендәге зат та белмәде. Һәм соңыннан ул китте бит инде сорауларны биргәннән соң. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сорады. Беләсезме кем бу диде? Шуннан соң әйттеләр: "Юк, я Расулаллах, Аллаһ һәм илчесе хәерлерәк белә. Бу ди Җәбраил фәрештә сезгә динегезне өйрәтергә килде" ди. Ни өчен килде? Чөнки сахабалар алар куркып шулай сорау бирми башладылар. Һәм Аллаһ Тәгалә шундый хикмәт белән җибәрде Җәбраилне. Икесе сөйләшә, кызым сиңа әйтәм, киленем, син дә тыңла дигән кебек. Җәбраил сорау бирә, пәйгамбәрбез җавап бирә, ә калганнар нишли? Тыңлап гыйлем ала. Менә шуңа күрә бу Җәбраил фәрештә булышы. Хикмәт нәрсәдә? Менә Мөхәммәд пәйгамбәр утыра, каршында Җәбраил фәрештә кеше сурәтендә утыра. Булар кемнәр? Булар кемнәр? Кем ул Мөхәммәд пәйгамбәр? Мөхәммәд аңлашыла кеше, ләкин нинди кеше ул? Кешелек тарихында Адәмнән башлап иң соңгы кешегә кадәр Аллаһ Тәгаләгә аннан да якын, Аллаһ каршында аннан да дәрәҗәле, аннан да сөекле, аннан да бөек кеше була алмый. Хәтта Пәйгамбәрбез Мөхәммәднең дәрәҗәсе фәрештәләрдән үстен булды. Пәйгамбәрбезнең дәрәҗәсеннән зур фәрештә булмады. Хәтта Җәбраилдән үстен. Аллаһ Тәгаләнең иң бөек, иң зур мәхлукларының берсе аның гареше дип әйтәбез. Аллаһ әлбәттә мохтаҗ түгел гарешкә. Әмма беләбез, Аллаһ үзенең бөеклеген, кодрәтен безгә күрсәтер өчен безгә гарешнең турында хәбәр бирде. Ничек зур, ничек бөек зат. Пәйгамбәрбезнең дәрәҗәсе гарештән дә зур. Җәннәттән дә зур. Менә шуңа күрә иң дәрәҗәле, иң бөек мәхлук һәм иң изге пәйгамбәр беләме юкмы? Белми. Каян Ванга белсен? Каян Нострадамус белсен? Каян ниндидер шайтаннар, җиннәр белән килешү төзеп, шуларга хезмәт итүче, кешелекне алдаучы сихерчеләр, күрәзәчеләр кыямәтнең кайчан буласын каян белсеннәр, әгәр дә тарихта иң изге Аллаһының пәйгамбәре белмәсә. Аның каршында кем утыра? Кем ул Җәбраил? Фәрештәләр дөньясында Аллаһ Тәгаләгә иң якын, иң дәрәҗәле, иң абруйлы, иң гыйлемле фәрештә. Иң бөек вазифаларны Аллаһ Тәгалә аңа тапшырды. Күпме вахи белән килде. Шулаймы? Ягъни Аллаһ Тәгаләдәге гыйлемне алып килде пәйгамбәрләргә. Карагыз, күпме гыйлем аның аша килде. Коръан аның аша инде. Алдагы китаплар. Әмма беләме юкмы? Белми. Менә бу нәрсә? Точка. Все. Бу без мөселманнарның гакыйдасы. Әгәр дә Җәбраил белми икән, кем анда белә кыямәтнең кайчан киләсен? Беркем дә белә алмый. Мөхәммәд пәйгамбәр белә алмады икән, кем анда пәйгамбәрдән үстен булып киткән? Беркем дә белә алмый. Шуңа күрә кыямәтнең кайчан буласы билгеле. Бөтенесе тәкъдир буенча. Менә безнең кайчан туасы, кемнән туасы, безнең әтиебез кем буласы, әниебез кем буласы, кайсы көнне, кайсы сәгатьтә, кайсы мизгелдә безгә җан килә, без бу дөньяга киләбез, кайдан нәрсә эшлибез, нәрсә сөйлибез, кем белән күрешәбез, нинди гамәлләр кылабыз, хәтта гынахлы гамәлләрме, ниме, изге гамәлләрме, кайсы елны, кайда син барганда, нәрсә эшләгәндә сиңа килә үлем фәрештәсе һәм синең җаныңны алаплар, бөтенесе билгеле. Бөтенесе билгеле. Аллаһның гыйлеме шиксез. Шуңа күрә кыямәтнең дә, дөньяның әҗәле дә билгеле. Шулай дип әйтсәк була инде. Ләкин моны Аллаһ беркемгә дә әйтмәде. Беркемгә дә хәбәр бирмәде. Хәтта үзенең иң якын булган затлары, бәндәләре пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә һәм Җәбраил фәрештәгә дә белдертмәде. Булай кешеләр гел сорый торган булганнар. Кешеләр сорый торган булганнар. Кафирләр килеп сорый торган булганнар. Мөшрикләр килеп, чөнки алар бит әйттек, шикләнәләр иде. Шулай бит инде, ышанмыйлар иде. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Яс'алунка 'анис са'ати ayyan mursaha
Алар да килеп синнән ди сагат кыямәт сагаты турында сорыйлар ди. Айяна мурсаха. Кашан киләсең инде? Кая инде син дөньяң бетәме инде юкмы? Кашан бетә инде дөнья? Ягъни мыскыл итеп, килеп, мәсхәрә кылып тырышып инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Кул ди, әйтти, иннама илмуха инда рабби." Кыямәт сагатының гыйлеме минем Раббымда гына ди. Мин бер нәрсә дә белмим. Мин белмим. Мин каян белим? Мин Аллаһ Тәгалә әйтмәде. Мин белмим. Шуңа Куранның гыйлеме инда рабби ла юҗаллиха ли вақтиха илля ху. Аның вакытын аннан башка бер кем дә ача алмас ди. Бер кем дә ача алмас ди. Thaqulат фис самавати вал ард. Һәм менә бу кыямәт сагатын белү ди, ул ди күкләр эчендә, җирләр эчендә күтәрә алмаслык гыйлем булды ди. Ягъни бу гыйлемне ди күкләр дә, җирләр дә, ягъни галәм бу гыйлемне күтәрә алмый ди. Ла та'тикум илля багта. Һәм кыямәт сагаты ди сезгә киләчәк бик кинәт ди. Ягъни сизми дә калачаксыз ди. Хәтта без сезнең белән әйттек, кыямәт башланса, Пәйгамбәрбез әйтә, базарга, кибеткә чыгып ди, әйберләрен җәеп салыр ди, ләкин сатырга өлгермәс ди. Ризык әзер, кулына тотыр, авызына кабырга өлгермәс ди. Бик тиз килә. Ла та'тикум илля багта. Ул сезгә ди мизгил эчендә киләчәк ди. Яс'алунка кааннака хафиюн анха. Һәм алар синнән сорыйлар ди. Ул сиңа билгеле кебек ди. Әле тагын син беләсең аны ди. Кул иннама илмуха индаллах. Әйтти аның гыйлеме Аллаһта ди. Валакин аксаран наси ла я'ламун. Ләкин кешеләрнең күбесе моны белмиләр, аңламыйлар, кабул итмиләр ди. Бу Аграф сурәсе, Аграф 187-нче аят. Һәм мондай аятлар бик күп. Бик күп, аларның бөтенесен уку кирәкми. Хәтта кирәкми, ягъни күп алар. Яс'алука ан-насу ани-са'a. Менә ди кешеләр синнән сорыйлар, кашан кыямәт җитә дип ди. Кул иннама илмуха индаллах. Әйтти, аның гыйлеме Аллаһтан. Аллаһ кына белә. Аллаһ кына белә. Пәйгамбәр шулай дип җавап биргән икән. Ничек ниндидер күрәзәче, ниндидер сихерче, ниндидер анда үзен дахи кеше дип игълан итәргә теләгән, каян белсеннәр алар? Ва ма юдрика лa'alla са'ата такуну qaриба. Һәм каян беләсең син ди, бәлки кыямәт сагаты бик якындыр ди. Бик якындыр ди. Ягъни кашан җитә инде? Әле кашан җитә? Җитми ул дип әйтүчеләргә әйтә, бик якындыр ди. Бик якындыр ди. Шуңа күрә андый әйткәнебезчә аятлар бик күп, бик күп. Ни өчен сорау? Аллаһ Тәгалә бездән яшерде кыямәт сагатының кашан буласын. Монда инде минемчә ике сорау бирергә була, берсен биргән инде. Ни өчен Аллаһ кешенең әҗәлен яшерде? Хәтерлисезме? Ягъни үлем вакытын нигә кеше белми? Аның хикмәте бар. Шуның кебек кыямәт сагатын нигә белми? Аның да хикмәте бар. Аның инде хикмәте бер, әгәр дә кеше үзенең кашан үләсен белсә, шулай бит. Мәсәлән, күп кеше тәүбә итмәс иде. Алдан әзерләнмәс иде. Шуның кебек дөньяның кашан бетәсе билгеле булса, кешеләр, әйдә әле гынах кылырга әле тагын 28 ел бар, рәхәтләнеп гынах кылып калыйк әле, тәүбә итәргә өлгеребез әле. Менә Алла бирсә ярты ел гына калды инде, хәзер тотынабыз тәүбәгә. Ул бит инде тәүбә түгел, шулай бит инде. Шуңа күрә адәм баласы менә бу неизвестность, адәм баласын һәр вакыт тәрбияләп тора. Менә бу серлелек, ягъни ул тәрбияләп тора. Ул бит теләсә кайсы вакытта килергә мөмкин. Мәсәлән, үлем. Теләсә кайсы вакытта үлем фәрештәсе килә дә нәрсә эшли? Җаның ала да китә. Бер туганың Алла сакласын, юл фаҗигасын эләкте. Ятар реанимациядә. Башың бетте, хәсрәт, нишләргә китәсең, шуның хәлен белеп, больницадан кайтканда үзең үләсең. Теге һаман исән. Андый шыраклар миллион. Шулаймы? Миллион. Кемдер бер туганы гомер буе авырый, үлә дип, минем үземне ничә тапкыр шулай ясин чыгарга алып бардылар инде, үлмәде. Шуңа күрә, шуны алып барган кеше үлде. Үземнең туганнар арасында инде. Әйдә ясин үлә бит инде, ясин чыгалы дип алып барып, әле шәкерт чакта кем алып барды, ул үлде инде, бу һаман исән әле. Исән. Шуңа күрә беркем дә белми. Һәм менә бу
неизвестность ол безне тәрбиялей. Без һәр вакыт әзер торырга тиеш. Бүген йокларга яттың, иртәгә уянмасаң, синең инде нәрсә? Тәүбә кыласы тәүбәләрең булырга тиеш. Кемне рәнҗеттең, алар белән син инде эшеңне бетергә тиеш. Шуңа күрә бу динебез шуңа чакыра һәм кыямәт сәгате дә шулай. Кыямәт сәгате дә шулай. Аллаһ Тәгалә безнең инде йөрәкләребезне шулай вагазлап тора, тибрәндереп тора, тибрәтеп тора. Хәтта кешеләр инде һәр вакыт аны белеп торсыннар өчен. Һәм кыямәт сәгате ул яшерен гыйлем, гыйлмул гайб дип атала ул. Илмул гайб, ягъни аны ниндидер фәнни ачышлар аша, аны ниндидер безнең фән өлкәсендә ниндидер яңа ачыш, яңа казанышлар, достижениялар аша, ниндидер яңа аппаратлар уйлап чыгарып, бәлки ниндидер яңа ниндидер телескоплар уйлап чыгарып, менә таптык бит, менә бит кыямәтнең сәгате билгеле дип беркем дә әйтә алмый, чөнки бу әҗәл вакыты кебек аны билгеләп булмый. Аны кеше белә алмый. Бу яшерен гыйлем. Шуңа күрә аны эзләргә ярыймы? Хәтта эзләргә дә ярамый. Беренчедән эзләгән кеше ул вакыт исраф итеп, инде ул кирәкмәгән эш белән шөгыльләнә. Икенчедән нәрсә? Ул инде ул Аллаһның яшерен гыйлеменә керә. Менә как раз нәрсә дә иң зур гынах нинең күрәзәчеләр, сихерчеләр, кемнәр киләчәкне сөйләмәкче булалар, кемнәр яшерен гыйлемнәргә керәләр, алар Аллаһның гыйлеменә тыкшыналар. Яшерен гыйлемгә керергә ярамый. Бу Аллаһның гыйлеме. Киләчәк ул яшерен гыйлем. Киләчәк ул яшерен гыйлем. Син киләчәкне белә алмыйсың берничек тә. Шуңа күрә аны эзләү, аңа керергә тырышу ул инде ярый торган әйбер түгел. Ярый торган әйбер түгел. Шуңа күрә ул безгә кирәкми, ул безгә файда. Әгәр дә ул файдалы гыйлем булса, Аллаһ Тәгаләне эзләргә кушырый һәм безгә белдертер. Чөнки Аллаһ Тәгалә хәтта без мисал китердек бит инде, ул кабатлау була, азрак вакытны рәм итәбез инде. Хәтта без сезнең белән әйттек, Аллаһ Тәгалә безгә гыйлем бирә торган әгъзаларыбызны да ул үзе киләде. Система фильтрация куйды. Ул кирәк әйберне күрә, кирәкмәгәнен күрми. Шулай бит. Кай вакыт кирәкмәгәнгә төшсә дә, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Алдый. Шулай бит инде. Мәсәлән, без сезнең белән әйттек, кеше күзе белән күрә бу якын әйләнә тирәне, шушы предметларны, баскычны күрә, ташны күрә, ниндидер куркынычлыкны күрә, ниндидер ни. Ләкин мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безнең тирә-юнебездә булган, әмма ләкин ул безгә күренмәй, мәсәлән, җиннәр дөньясы, фәрештәләр дөньясын күрсәтәме безгә? Күрсәтми. Күрсәтми. Ни өчен? Чөнки ул безгә файда юк аны. Конечно, бөтен җирдә җин күрсәң, может, шундый инде кышанып китер инде теге. Ләкин акылдан шашасың. Бөтен монда кирдең җин, монда кирдең җин, монда бер семья утыра полный. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте, һәрбер ат өстендә шайтан утыра ди. Бисмилла әйтсәң, ул китә ди. Монда машинага да утырып булмаячак. Монда андай җин утыра, күрәсеңме? Хатыны белән ишо. Балаларын җыйган ишо. Мәсәлән, әлеге әйтәләр бит, мунча турында җиннәр ниләр дип. Анда кеше мунчага да йөрми, бер кайда йөрми. Ни өчен Аллаһ Тәгалә сүндерде дә куйды. Теге нидә радиода бер волнаны сүндергән кебек, Аллаһ Тәгалә сүндереп куйды. Ни өчен безгә кирәкми ул? Ну кемнеңдер күзенә күренә башласа, бу кешене даваларга кирәк. Шулай бит инде. Бу кешене шкиргә кирәк, или инде Алла сакласын, йөршау урамына җибәрә кирәк. Ул дөрес әйбер түгел. Кеше күрергә тиеш түгел җиннәрне. Фәрештәләрне күрергә, кайбер кеше әйтә, мин фәрештәләрне күрәм ди. Мин фәрештәләрне күрәм ди. Нинди ул менә алар канат белән төшә. Фәрештәләр килделәр, аларны күрделәр, ләкин алар һәр вакыт кеше хәлендә килделәр. Шулаймы? Җәбраилне дә күрде Гомәр. Кырында утырган башка сахабалар да күрде, ләкин канаты белән төшмәде бит ул. Ул фақат кеше сурәтендә генә килә. Алар аны хәтта айырмадылар да, айырдылармы? Пәйгамбәрбез генә әйтте, бу бит Җәбраил диде. Шуңа күрә булмый. Син әллә нинди үзең дахи дип уйласаң да, сиңа фәрештә күренеп килеп, шунда башыңнан сыйпап мин. Шуңа күрә җиннәр, шайтаннар бар, ләкин Аллаһ каплаган. Хәтта фәрештәләр нинди яхшы булсалар да, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям Җәбраилне күрде, сөендеме? Беренче мәртәбә. Нишләде? Башын тотып чапты. Килеп кирде өенә, куллары калтырый. Заммилуни, дассируни, каплагыз, яшерегез мине диде. Курыкты. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сүндереп куйган. Кулакларны сүндергәнме? Әйттек. Мәсәлән, кабер газабы. Кабердә бер кеше кычкырса, бөтен дөньяга ишетелә. Бер кешенең акыруы.
Бүтін дүнияға ишетті. Аллах сөндіріп қойған. Керек ме ол? Чөнки әгәр дә хәзер ул каберләрдәге миллиардлаған кеше бүтін сокыра башласа, анда окырталар, бик нык. Син ашый алмыйсың, йоклый алмыйсың, намаз укый алмыйсың, гыйбадат кыла алмыйсың. Шуңа күрә Аллах нишләде? Сөндерде дә куйды. Шулаймы? Шуңа күрә Аллах Тәгалә үзе хикмәтле. Шуңа безгә кирәкми кыямәт сәгате. Ул файдалы гыйлем түгел. Безгә файдалы гыйлем түгел. Шуңа күрә аны пәйгамбәрбез дә белмәде. Һәм Җәбраил алейһиссалам да белмәде. Хадислар бар, әлбәттә, ләкин инде ул хадисларга тукталып тормыйбыз. Димәк, кыямәтнең сәгате билгеле, ул бездән яшырын. Әмма ләкин Аллаһның хикмәте Аллаһ Тәгалә безгә белдерде. Кыямәт җитәр алдыннан, кыямәт көне җитәр алдыннан аның нинди галәмәтләре була? Алай дисәң, хәтта кешенең үлеме җиткәндә дә галәмәтләре бармы? Бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, әгәр дә кешенең Аллаһ билгеләгән әҗәле якынайса, ул әҗәл килер алдыннан Аллаһ аның сәбәбен җибәрә диде. Сәбәп. Бу кешенең 1 елдан гомере бетә. Бүген нәрсә? Аңа диагноз куйдылар. Ни өчен? Чөнки 1 елдан үлем фәрештәсенең киләсе бар. Бүген диагноз куйдылар. Шушындый шир таптылар аннан. Яки олыгайды, хәле китте, нәрсәдер булды, инсульт булды, башкасы врачлар әйтәләр, моңа ди нәрсә? Күп калмый инде ди. Ягъни галәмәтләрен бирә. Шулай бит инде. Мәсәлән, хәтта кеше үлер алдыннан үзенең ничек тота, аның кыяфәте ничек үзгәрә, аны инде тәҗрибәле кеше, бигрәк тә табиблар инде, алар аны карап әйтәләр инде. Бу иртәнгә кадәр түзми икән дип. Шуңа күрә ризыгы бетә. Шулай бит инде. Су эчми башлый кеше, башка тәҗрибәле кеше, ул инде әйтә инде, күп калмаган дип. Шуңа күрә кыямәтнең бар галәмәтләре. Ләкин кыямәт галәмәтләре тәҗрибәгә нигезләнмәй, ул Аллаһы Тәгаләдән килгән конкрет гыйлемгә нигезләнә. Яки аятлар, яки хадислар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямның. Менә бу галәмәт, признак була инде. Шушы галәмәтләргә карап, без нишлибез? Кыямәтнең һаман якынаюын беләбез. Ягъни, әле кыямәт килмәде. Ләкин без күрәбез, каралы. Сөйкле пәйгамбәрбез әйткән бит. Менә бит шушы хадистә бар, шушы аятта бар. Бу бит килде. Бу бит килде дип, кешелек шул галәмәтләрне күреп нишли? Әзерләнә. Димәк, кыямәт менә җитә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вакытын яшерде, ләкин кайбер аның галәмәтләрен безгә белдертте. Һәм моңа дәлил Мөхәммәд сүрәсе 18-нче аят. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَنْ تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً. Алар ди әллә кыямәт көне ди, әллә алар кыямәттән башка нәрсәне көтәләрме ди? Ул кыямәт мизгил ишендә киләчәк ди. Ягъни, ул көттермәс ди, бик тиз килер ди. فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا. Аның ди инде галәмәтләре килде ди. Килде ди, үткән заманда. Димәк, кыямәт галәмәтләре кайберләре нишләде? Инде килде дип Аллаһ Тәгалә 1400 еллык Коръәндә безгә белдерткән. فَأَنَّى لَهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ. Аларга ди шушы Аллаһыдан килгән вагазлар, насихатлар ди, аңнарына килергә ярдәм итмиме ди. Ягъни, кашан кыямәт дип утыралар? Кыямәтнең инде галәмәтләре килде. Шулай бит. Һәм галимнәр шушы кыямәт галәмәтләрен бүлделәр. Иң беренче кыямәт галәмәтләре бүленә зур һәм кичә галәмәтләргә. Зур һәм кичә галәмәтләр. Зур галәмәтләр әле килмәде. Алар әле башланмады. Инде кичә галәмәтләр, аларны без инде күрәбез. Шулай бит. Зур һәм кичә галәмәтләре. Һәм кичә галәмәтләр, алар шулай бүленә. Бар кичә галәмәтләр инде булды.
һәм бүтән кабатланмый торган. Ягъни ул бер тапкыр була да бүтән булмый. Бар кеше галәмәтләр, алар булды, ләкин алар кабатланып киләчәк. Һәм аларны без дә күрәчәкбез. Бар галәмәтләр әле булмады, кеше галәмәтләр. Аларның әле буласы бар. Шуңа күрә галимнәр бүләләр. Һәм менә бу галәмәтләр, алар шүлдәге билгеләр кебек ди. Ниләр? Знаклар кебек ди. Мәсәлән, юлдагы знаклар кебек. Хәр уңга борылырга, хәзер сулга борылырга, һәм мусафирлар ди, шушы билгеләргә карап, знакларга карап юлны табалар ди. Мәсәлән, маяклар элек куйганнар. Нәрсә ул маяк? Ул бит инде элек-электән корабльләргә күрсәтеп янып торган. Шулаймы? Монда яр, монда якынайырга кирәкми, монда тегеләй, монда булай дип. Шушылай итеп, димәк, тиздән нәрсә? Яки мәсәлән, барабыз Казанга 100 шақырым калды. 100 шақырым, демәк сәгатьтән артык барырга кирәк әле. Казанга 50 шақырым калды. 20 шақырым калды. Менә бу Казан шәһәренең башы. Менә шуның кебек кыямәт галәмәтләре нишли? Алар безгә белдертеп тора. Якын, килә, менә. Аннан соң зурлар китә дәген, кыямәттә җитә инде. Менә шуңа күрә бу галәмәтләрнең максаты безгә кыямәтнең киләсен белдертеп, вагазлап тора инде. Аның әлбәттә галимнәр инде аның язалар күп кенә файдаларын. Нинди файдалары бар? Ул бит инде бер яктан үзе бер мугҗиза да булып тора. Шулай бит? Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям 1400 ел элек әйткән, һәм без аны бүген күрәбез. Мәсәлән, бар бит инде кеше камчысы белән сөйләшер ди, мәсәлән. Ничек кеше камчы белән сөйләшә? 7нче гасырда моны бит инде башка китереп булмый. Оказывается, була телефон белән сөйләшәбез, рация белән сөйләшәбез. Шулай бит инде. Күп. Аларны әле нитәбез, өйрәнәбез иншалла. Аннан соң бу кешенең бит инде иманын ныгыта, кеше күрә дә, карар чыннан да бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, менә бит бүген шулар килә бөтенесе дә дип. Кешегә кыямәткә ышанырга ярдәм итә. Әзрәк кенә аны вагазлап, инде ничек әйтергә, итәкләрен тизрәк җыярга ярдәм итә. Итәк җыю дигән сүз инде гынахларны, ниләрне тизрәк төзәтергә ярдәм итә. Һәм инде пәйгамбәребезнең пәйгамбәрлеген күрсәтә торган мугҗиза да булып тора. Шулай бит? Пәйгамбәребезнең пәйгамбәрлеген күрсәтә торган мугҗиза булып тора. Чөнки шуннан да бик күп хадисләрдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям гаҗәеп нәрсәләр әйтеп калдырган. Аны карашыннан да бүген Пәйгамбәр вакытында булмаган ул. Бүген без аларны күрәбез. Конкрет шундый хәлләр бар. Без аларны бүген күреп торабыз. Шуңа күрә булар инде безгә файдалы. Файдалы булмаса, бу галәмәтләрне Пәйгамбәрбез белдертмәс иде. Шулай бит? Белдертмәс иде. Димәк, кыямәт галәмәтләре әйттек зурга кешегә. Бүленә дидек, һәм әйдәгез берничә хадис китерәбез дә, аннарысын инде әкрен генә башлыйбыз. Берничә дәрес булачак безнең иншалла аерым шушы галәмәтләр. Аерым галәмәтләр бысы дип киләчәк инде. Әйттек бит, бүленә ул дидек, төрлечә. Абу Хурайра радиллаһу анһу, бу инде иң күп хадисләрне безгә риваят кылган сахаби. Аллаһ аннан разый булсын, пәйгамбәребезнең шундый сүзләрен безгә ирештерә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Кыямәт сәгате җитмәс, хәтта ике зур төркем кешеләр бер-берсе белән сугышканчы" ди. Ике зур төркем, ике зур армия бер-берсе белән сугышканчыга кадәр ди. Кыямәт сәгате җитмәс ди, 30 ялганчы дәҗҗал килгәнче ди. 30лап. Монда инде дәҗҗал дигән сүз, беләбез бары зур дәҗҗал. Зур дәҗҗал, ул аерым кыямәт галәмәте, ул киләчәк шундый бер кеше, ул кеше, һәм ул үзен Аллаһ Тәгалә дип әйтәчәк. Ул Аллаһ Тәгалә дип әйтәчәк, һәм ул төрле мугҗизалар күрсәтәчәк. Мәсәлән, күккә әйтәчәк: "Әйдә әле яңгыр яудыр" дип, яңгыр явачак. Әйдә әле җил чыгалы дип, җил чыгачак. Кайбер каберләрдән кешеләрне торгызачак. Мәсәлән, анда бар бит хадистә бер кеше килә дә әйтә: "Юк, мин сиңа ашамыйм, син дәҗҗал" ди. Әйтә: "Синең ди үлгән әтияниң бар" ди. "Әйдә, каберләрен күрсәт миңа" ди. Икесен дә хатыргызам ди.
Шуннан соң барып ике җенгә әйтә, ике җен берсе әнисенең кыяфәтенә керә, берсе әтисенең кыяфәтенә керә дә әйтә торыгыз ди. Улыгыз килде ди. Һәм улы карый, әнисе чыкты килеп. Әнисе муланың? Юк, җен аның хәлен кыяфәтендә. Менә шулай итеп бик күп кешеләр дәҗҗалга ярәшәк. Дәҗҗал ул ялганны хакыйкать итеп күрсәтүче. Бу зур дәҗҗал. Аның турында аерым дәрес. Әмма әле пәйгамбәрбез әйтә, 30-га якын дәҗҗаллар булачак, кичкенә дәҗҗаллар. Алар үзләрен пәйгамбәр дип әйтәчәк. Пәйгамбәр. Монда инде сүз бара, шуннан да кемнәр үз артларыннан ияртәләр. Менә как раз шул ниләр, ана ул вангалар, может, шул дәҗҗаллардыр инде. Чөнки алар артыннан кеше күп ияргән. Шулай бит инде. Вакыты яганда теге авылда, бу авылда мин үзем дә күргән бар берничә пәйгамбәрне. Алла сакласын. Алла сакласын, бер пәйгамбер белән бик каты бәхәсләшеп киткәч, моның психланып чыгып тартып кирдем. Әйтәм, нәрсәгә тартасың? Гынах түгелмени? Миңа тыелмады ди. Яни мин пивода шәмәле ди. Үлдинде ул. Аллаһ Тәгалә үзе хәерлесен кылсын ин. Шуңа күрә нинди мугҗизаң бар дигәч, мин ди балык тотам әйбәт. Менә ди мин балыкка төшсәм ди, бүтән балык миңа килә ди. Калган балыкчылар утыралар ди, нишәп миңа эләкми икән ди. Менә минем мугҗизам шул ди инде. 30лап дәҗҗал килгәнче ди. Һәр берсе мин Аллаһның илчесе дип әйтәчәк ди. Мин Аллаһның илчесе дип әйтәчәк. Һәм кыямәт җитмәс ди, җир йөзеннән гыйлем киткәнче ди. Монда инде гыйлем дигән сүз, ислам гыйлеме, зур галимнәр китәчәк дип әйтәләр галимнәр. Ягъни аның турында әле булачак безнең тема. Ягъни Аллаһ Тәгалә зур галимнәрне алачак та, шул галимнәр белән бергә нәрсә китәчәк? Инде ислам гыйлеме дә китәчәк дип әйтәм. Һәм кыямәт җитмәс ди, хәтта җир тетрәүләр ешайганчы ди. Ягъни җир еш тетри башлар ди, землетрясениялар. Шулай ук кыямәт җитмәс ди, кыямәт алдыннан пәйгамбәрбез әйтә, вакыт тиз үтә башлар ди. Бүген күрәбез инде, шулай бит инде. Вакыт сизелми дә. Мәсәлән, бүген дүшәмбе, иртәгә бит инде сишәмбе булар тиеш. Нигәдер шимбә иртәгә или җомга. Шулай үтеп китә, шулаймы? Үтеп китә, аны сизми дә каласың. Аның берничә аңлатмасы бар диләр инде галимнәр. Берсе кайберләр әйтә инде, ул ди бер аңлара кирәк ди, бәрәкәтсезлек киләчәк, ягъни вакытның, тормышның бәрәкәте юк, ул кайдыр бушка китә дә бара. Бер нәрсә эшли алмыйча каласың. Беренче, икенчесе инде ул нәрсә ди, вакыт тизәю, ягъни кешеләр бик тиз күчеп йөриячәкләр. Мәсәлән, элек бит инде 50-60 километр ераклыкта, чакрым ераклыкта булган шәһәргә көне буе барганнар. Хәзер нәрсә? Кеше ярты сәгатьтә бара. 1000 чакрым анда каядыр Мәскәү, ул анда 1 сәгатьтә бара. Элек ул аның өчен күпме барырга тиеш булган. Хаҗга моннан утырып китәләр, 6 сәгатьтә шунда булалар. Элек яртышар ел йөреп кайда торган булганнар. Менә шуңа күрә вакытның тизәюе, вакыт тизәер ди. Шулай ук кыямәт алдыннан кеше үтерүләр артыр ди. Кеше үтерүләр менә хәбит инде шибен урынына аталар, шулаймы? Тегендә сугыш, монда сугыш, тегендә 1000 кеше, монда 1000 кеше. Узган гасыр 100 миллион кешене сугышларда гына югалттык бит инде. Бөтенесен җисаң. Беренче бөтен дөнья сугышыннан, икенче китәбез анда Иран, Ирак сугышкалары күп бит инде булды. Вьетнам сугышлары, Афганистан 100 миллион кеше югалды инде, шулай бит. Хәтта пәйгамбәрбез әйтә, дөнья бетер алдыннан ла ядрил катил мин ай шайин катала ва ла ядрил мактул мин ай шайин кутила ди. Үтерүче ни үтергәнен белмәс ди. Үтерелгән аны ни үтергәннәрен белми калыр ди. Менә уйлап кара, мәгънәсез сугышлар булыр ди. Мәгънәсез. Ягъни ул үтереп йөри, үзенең ни үтергәнен белми. Сиңа сорасаң, син нигә үтерәсең дип. Ул белми. Ни үтергәнен. Аны үтергәннәр сиңа сорасаң, сиңа нигә син үтерделәр дип. Мәсәлән, балалар үлә. Менә күрәбез Сириядә, нидә бит инде күпме сугышлар, Алла сакласын. Ул балалар каян белсеннәр? Олыларның нигә сугышканнар, ул бит әти белән инең дә ник талашканын аңламый. Шулаймы? Ул бит аны аңламый. Монда күпме балалар кырыла, күпме сугышлар, Алла сакласын. Бик ватан сугышында фашистлар күпме балаларны юкка чыгардылар. Махсус ул балаларның берәрсен терелтеп сорасаң, сине ни өчен, нинди гынахаң булды син дип, ул аны әйтә аламы? Шуңа күрә кыямәт көнендә пәйгамбәрбез әйтә бит, канга баткан ди. Канга баткан, яраланган бер кеше ди, икенче бер кешене сүрәп алып килер ди.
Аллах каршына алып келер дә әйтер дә: "Я Раббым, менә бу минем канымны кыйды, бу мине үтерде, соралы, нәрсә эшләдем мин аңа" дип ди. Ягъни, что я ему плохого сделал? Шуңа күрә үтерүче ник үтергәнен белмәс, үтерелгән нигә үтерелгәнен белмәс ди. Мәгънәсез сугышлар. Ни өчендер сугыша кеше, ни өчендер үтерә кеше. Урамда кемнедер үтергән, шешә бүлеш алмаганнар, нәрсәдер нитә алмаганнар. Ягъни, мәгънәсез үлемнәр булыр ди. Аның турында да бар. Шулай ук кешеләрнең байлыклары артыр ди. Һәм ул байлык шул кадәр күп булыр ди. Хәтта закат түләүче ул ди закатын кемгә бирергә белмәс ди. Мәсәлән, бу вакыт булды. Умар ибн Абдул-Азиз вакытында булды. Аллаһ Тәгалә шундый бирде мал, шул кадәр бирде байлык, бәрәкәт. Хәтта шуннан да закат хуҗасына бит инде, мал хуҗасына закатын чыгара кирәк. Гөнаһ була чыгармаса, ауланы белми кемгә бирергә. Белми. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Шул вакыт ул белерди, ишетерди, әнә тегендә берәү закат ала икән, садака ала икән ди. Ул аңа ашыгырды, ләкин аңа килеп җитүгә әйтерде: "Юк, мин инде мохтаҗ түгел" дип әйтерде. Ягъни, бирделәр инде миңа, минем инде мохтаҗлыгым юк дип әйтерде. Аның әле бар икенчесе, нәрсәндә 100 динар бирсәң дә риза булмас дигәне бар теге. Ансы да бар. Ансы алда. Шулай ук кыямәт җитер алдыннан кешеләр ди бийек йортлар төзүдә үзара узышырлар ди. Кем кемне уза? Башлыйбыз инде авылдан, шәһәрдән. Шулай бит. Авылда кемнең түбәсе зуррак? Авылда кемнең түбәсе зуррак? Әле икенче бер хадистә килә: ялан тәпиле сарык көтүчеләре ди. Ялан тәпиле сарык көтүчеләре узышырлар ди. Менә хәзер хәтта беләбез, дөньяда рекорд ясар өчен анда монда гарәпләр сала, Эмират сала, Кытайлар сала, тегесе сала, кемне уза. Шулай бит инде. 1 километрга җиттек, 1 километрны узып киттек. Ул Пәйгамбәр әйтә, шулай узышырлар ди, кемнең өе зуррак, кемнең бинасы биегрәк дип ди. Шулай ук кыямәт алдыннан ди, шул кадәр менә бу фитнәләр, шул кадәр менә бу низаклар, динсезлекләр шул кадәр күп булыр ди, хәтта бер кабер яныннан үтеп баручы тере кеше шул кабергә карар да: "Мин синең урыныңда булсам хәерлерәк булыр иде" дип әйтер ди. Ягъни, мин лучше кабердә ятсам, миңа хәзер тынычрак булыр иде дип, ягъни кешегә үзенең иманын, динен саклау җиңел булмаячак. Һәм кыямәт алдыннан кояш көн батыштан чыгыр ди. Ягъни, гадәттә кояш байы торган урыннан кире чыгачак инде. Кире чыгыр ди. Бусы инде ахырда, шулай бит, ахырда. Һәм ул ди кояш байыган җиреннән чыккач ди, кешеләр моны күрерләр ди, һәм бөтенесе иман китерерләр ди. Ләкин кояш икенче яктан чыккач, аларның иманнары аларга инде нәрсә? Файда китермәс ди. Шуңа күрә алдан иман китергән булсалар, Аллаһ Тәгалә кабул итәр. Инде кояш икенче яктан чыккач, монда иман китереп файда юк инде. Бу хадис Бухари риваятында килә. Шулай ук тагын хадислар бар. Бу инде мисал гына булды. Шулаймы? Мәсәлән, Анас радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Кыямәт галәмәтләре ди, җир өстендә бызык эшләр таралыр ди. Бызыклык тарала, фәхишлек тарала, азгынлык тарала, туганлык җепләре изелер ди. Яни туганны күрми, туганга кирәкми, аралашмыйлар, ярдәмләшмиләр. Шулай ук ышанычлы кешене ялганчы дип әйтерләр ди. Ялганчыга ышанырлар ди. Мәсәлән, кемгә ышаналар? Кем иң остал ди? Шуңа ышаналар. Шулай бит инде. Алдамаучыга нәрсә диләр? Бу алды, бу ялганчы диләр. Ягъни, ышанычлы кешене алдакчы диләр, алдакчыга ышанырлар ди. Кем ныграк алды? Аны инде аңа ныграк ышаналар. Бу Анас радиллаһу анхудан килгән хадис. Һәм башка хадислар инде. Башка хадислар, яра бүгенгә иншалла шул җитә. Киләсе дәресне башлыйбыз. Исән сау булсак, Алла бирсә, безнең әҗәл җитмәсә, кыямәт җитмәсә.
кичкенә галәмәтләр булганнары. Ягъни булды, тамам, алар инде булган, һәм алар кабатланмый. Шулардан башларбыз, иншалла, һәм шулай һәр дәрес бер да шактый әле. Бер 5-6 дәрес генә була, бу бик кыскача гына. Чөнки кыямәт сәгате, кыямәт галәмәтләр үзе калын-калын китаплар алар. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.